Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олга тоба койбир темалар турында. Татарстанда янәдән җәмәгать урыннарында битлек режимы кертү турында сүз бара. Шикләү чараларын яңадан торгызу бизнеска ничек тәэсир итәчәк? Татарстанда толпан эшләгәннән соң мөрәҗәгатьләр саны янә артты. Үзебезне һәм йорт хайваннарын толпаннан ничек сакларга? Бәрәңге, помидор, олма, бакчачылар көзге уңышны сата башлаган инде. Коронавирус инфекциясы белән авыручылар саны арта бара. Шуның аркасында Татарстанда янәдән җәмәгать урыннарында битлек режимы кертү турында сүз бара. Шикләү чараларын яңадан торгызу бизнеска ничек тәэсир итәчәк? Эшкуарлар һәм кулланучылар әзерме? Тулырак киләсе материалда. Узган октябрьдә кертелгән ковидка каршы чаралар урта һәм кече бизнеска тискәре йогынты ясады. Бигрәк тә шикләүләр сәүдә үзәкләре хезмәткәрләренә кагылды. Анда килүчеләрне QR-код буенча гына керттеләр. Шуңа күрә бүген дә сатучылар тыюларны яңартуга каршы. По сравнению с октябрем месяца того года, выручка во всем фудкорте, во всех торговых центрах очень сильно упала. Из-за того, что люди отказывались делать QR-коды, люди отказывались носить маски. Нам тяжело немножко работать, в масках, это целый день в ней находиться, все равно и так душно. И становится еще хуже девочкам. Кто-то может потерять сознание, кто-то еще что-то. Так что я вообще никак не за маски и за QR-коды. Ләкин барысы да моңа катгый каршы түгел. Кайберәүләр битлекләрдә эшләргә дә риза. Работая в масках, от этого не уменьшается народ. Когда сотрудники работают в масках, они себя обезопасивают, потому что клиентов мы обрабатываем большое количество. Сәламәтлекне кайгырту буенча сатып алучылар да үз фикерләрен белдерде. Сәүдә үзәкләренә килүчеләр әйтүенчә, битлекләр үзеңне генә түгел, тирә-юньдәгеләрне дә сакларга ярдәм итә. Надо, конечно. Страшно ходить, мало ли что-то. Особенно, знаете, не в эти большие магазины, а вот в мелкие. Әлегә җәмәгать урыннарында битлек режимы тәкъдим итү характерына ия. Лилия Гатина, Резида Шаймарданова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Татарстанда толпан эшләгәннән соң мөрәҗәгатьләр саны янә артты. Эпидемиологлар әйтүенчә, кан эчүчеләрнең активлыгы тиз арада гына тәмамланмаячак. Алардан кешеләр генә түгел, хайваннар да зыян күрә. Үзебезнең йорт хайваннарын толпаннан ничек сакларга кирәклеге турында безнең төшерү төркеме белеп кайтты. Собачка зовут Шелли, шпиц. После укуса клеща лечимся. Шеллиның һәр урамда йөрүе хәзер җентекләп тикшерү белән тамамлана. Җәй үтте, ә менә толпан активлыгы көчәя генә. Һәм алар хайваннарга уңайсызлыклар китереп кенә калмый, ә җитди авыруларның һәм хәтта үлем сәбәбе дә булырга мөмкин. Клещи являются переносчиками различных заболеваний, такие как эрельхиоз, анаплазмоз, бабезиоз, бабезия гибсони. Заболевания, то есть, встречаются весной и осенью. Болеют, как правило, только собаки. Урамнан йөреп кергәннән соң табиблар йорт хайваннарының тире катламын тикшерергә киңәш итәләр. Әгәр тешләү ачыкланса, кичекмәстән ветеринария клиникасына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Моннан тыш пироплазмозның клиник билгеләре булып, ашаудан баш тарту, сулыш үзгәрү, сүлпәнлек, югары температура, бәүел төсе үзгәрү тора. Ветеринария табиблары үй шартларында гына 4 аяклы дустыңа ярдәм күрсәтеп булмый дип билгеләп үтә. Надо проводить тщательное лечение, витаминотерапию и против пироплазмоза специальные препараты. Делаем систему, витаминные препараты, и исход благополучный, если вовремя начинать лечить. Хайванны йөртү өчен зыянлы бөҗәкләр булмаган урынны табу мөмкин түгел. Әмма эт хуҗаларына саклык чарасы сыйфатында махсус тамыза торган дарулар, муенсалар, табиб билгеләмәсе буенча дару препаратлары кулланырга киңәш итәләр. Ойзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бәрәңге, помидор, олма, бакчачылар көзге уңышны сата башлаган инде. Шәһәр буйлап яшелчә, җиләк-җимеш сату өчен вакытлы урам базарлары барлыкка килә башлады. Бакчачылар нәрсә белән сәүдә итә һәм өй продуктлары күпме тора? Бу турыда хәбәрчебез Ойзилә Шаймөхәммәтова белеп кайтты. Яңа уңыш сатылышы вакытлыча ярминкәләр шәһәрдә аз түгел. Шуларның берсе 41-нче комплекстагы базар янында урнашкан. Бакчачылар үзләренең товарларын кулдан ясалган киштәләрдә, җыелмалы өстәлләргә һәм тартмаларга куеп сата. Үз җир кишәрлекләрендә үскән яшелчә һәм җиләк-җимеш, яшел тәмләткечләр, консервалау өчен җыелмалар белән сату эше алып барыла. Көзнең бу байлыкларына бәяләр узган ел белән чагыштырганда үзгәрмәгән диярлек дип билгелиләр бакчачылар. Узган ел белән чагыштырганда бәяләрне артты дип әйтмәсем.
шул орында қалды. Үзегез беләсез бит инде, безнең бакча хезмәте, авыр хезмәт инде ул физик хезмәт. Шулай булгачтан эшләргә инде. Мондый вакытлыча урам базарлары популярлык казана. Үз бакчалары булмаган Чаллы халкы бик теләп бакчачылардан азык-төлек сатып ала. Шәһәр халкы сүзләренчә, мондый товарларның өстенлеге аларның табигый булуында гына түгел, ә бәясендә дә. Бакчачыларның хаклары кибетләргә караганда арзанрак. Хаклар нәрсә инде төрлечә. Берсе магазинда кыйбат, берсе монда магазинда булган, монда кыйбатрак. Монда үзеңнеке булачак аласың инде. Бакчачылар дача сезоны тәмамланганчы сату итә. Хәзер аларның киштәләрендә алма, бәрәңге, кабак, помидор, кыяр, кабачки, җиләк, яшел тәмләткечләр. Озакламый бакчачылар чөгендер һәм кишер җыячак. Айзилә Шәймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Чаллыда тантаналы рәвештә ана капиталының юбилей сертификаты тапшырылды. Чара тантаналар сараенда узды. Бәйрәм чарасында безнең төшерү төркеме дә катнашты. Тантаналар сарайы шаугыр килеп тора иде. Ана капитал тапшыруга чакырылган 20 гаилә дә балалары белән бергә килгән. Аларны шәхсән шәһәр мэры котлады. Безусловно, и государство, и республика, и муниципалитет, город будет делать все, чтобы поддержать молодые семьи. Это и жилье по социальной ипотеке, это жилье для молодых семей с очень хорошей процентной ставкой. Филипповлар гаиләсе 55 меңенче ана капиталын алды. 9 айлык аларның Ринат исемле икенче кызлары туа. Бәхетле ата-аналар әйтүенчә, юбилей сертификаты алар өчен сюрприз булган. Гаилә тантанага чакыруга шатланып җавап бирә һәм анда катнаша. Очень благодарны и пенсионному фонду, и что нас позвали на такое торжественное мероприятие. Очень приятно, спасибо. Эти деньги мы обязательно, скорее всего, потратим на расширение жилья, потому что у нас еще есть старшая дочка, и сейчас мы живем в двухкомнатной квартире, и хотелось бы, конечно, расширить, чтобы у каждой дочки была своя комната. Исегезгә төшерәбез, сертификат икенче һәм аннан соңгы балалары туган гаиләләргә бирелә. Хәзерге вакытта ана капитал күләме 690 мең сумнан артып китә. Статистика буенча шәһәрдәшләрнең якынча 90% бу акчаны торак шартларын яхшырту өчен куллана. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Нурсан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Бывают моменты, которые нельзя упускать. Откройте вклад до 1 октября в Акбарсбанке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru. Фестиваль молодого меда «Пасека Пегановых» с 5 по 18 сентября в ДК КамАЗ «Набережные Челны». При покупке 1 килограмма сортового меда 1 килограмм цветочного меда в подарок. Хочешь новую шубку? Спеши со 2 по 14 сентября в торговый центр на Пушкинской. Скидки до 50%. Акция «Меняем старую шубу на новую».